Исәмсез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасеншина. Основные нарушения, допускаемые лицами, использующими электросамокаты, это движение по проезжей части, пересечение проезжей части в неустановленных местах. Балалар юл транспорт халакатына эләгү ешайды. Мы построили на деньги, которые нам выделил фонд, 10 вольеров. В каждом вольере по 2 будочки. Татнец гранты Бугульменнің йортсыз хайваннарына ярдәм итә. Надо просчитывать все ходы своего противника. Бүген халыкара шахмат көне. Жәйге каникуллар башлану белән балаларның буш вакыты арта, алар еш кына тиешле контрольсез үткәрә. Бу балалар тормышына һәм сәламәтлегенә хукук бузуларга китерергә мөмкин. Статистика буенча бу чорда балалар травматизм очраклары ешая. Шулай итеп, узган җомгада 2 ел транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә 3 бала зыян күргән. Теманы Оля Берамалова дәвам итә. 15 июльдә 19 сәгать 25 минутта Казан-Оренбург юлында автомобиль белән мопед бәрелеше. Якынча мәгълүматларга караганда 12 яшьлек мопед йөртүче дәүләт теркәү билгесеннән башка Казан ягыннан Оренбург шәһәренә юл тота. Ул юл читеннән машиналар йөрү өлешенә чыкканда маневрның куркынычсызлыгына инанмый һәм газ машинасына бәрелә. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә мопед шоферы медсанчастьның кабул итү бүлмәсенә китерелә. Аңа амбулатор дәвалауны билгелиләр. Шулай ук аның шлемда булуы да билгеле. Шул ук көнне берничә сәгатькә иртәрәк Бигеш урамы буенча 130-нчы йорт каршында юл транспорт һәлакәте була. Лада Веста автомобилен йөртүче Төзүчеләр проспекты ягыннан Радищев урамына табып бара. Башлангыч мәгълүматлар буенча шофер куркынычсызлык дистанцияны тәэмин итмәгән һәм Hyundai Elantra автомобиле белән бәрелешә. Нәтиҗәдә Веста автомобиле йөртүчегә һәм аның 3 пассажирына медицина ярдәме күрсәтелә. Шуларның икесе бала. Җәйге чорда шулай ук электр самокатлары бик популярлаша, әмма ихтыяҗ арту белән һәлакәтләр саны да арта. Сезон башыннан бирле Әлмәт районы территориясында самокатлар катнашында 3 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 3 кеше яраланган. Основные нарушения, допускаемые лицами, Электр самокатларынан файдаланучы затлар тарафыннан төп хукук бузулар бу машиналар йөрү өлеше буенча хәрәкәт итү. Машиналар йөрү өлешен билгеләнмәгән урыннарда яки светофорның тыю сигналына чыгу. на запрещающий сигнал светофора. ЮХИДИ хезмәткәрләре тарафыннан электр самокатларын кулланганда юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуларны кисәтү буенча даими эш алып барыла. Ел башыннан 125 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Госавтоинспекция по Альметьевскому району Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе электр самокатлары бары тик махсус билгеләнгән урыннарда гына кулланырга, гомуми файдаланудагы юлларга чыкмаска, саклану чараларын кулланырга, самокатта бер генә кешегә хәрәкәт итәргә, машиналар йөрү өлешен чыккан вакытта җайланмадан төшеп җәяү барырга киңәш итә. При пересечении проезжей части спешиваться с устройством. Оля Берамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Самокат дигәннән бүген 20 июльдә 1 сәгать 47 минутта Радищев урамы буенча юл янында янгын чыга. Аның нәтиҗәсендә ут электр самокатның аккумулятор батареяларын юкка чыгара. Һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләр бәхеткә юк. Башлангыч мәгълүматлар буенча янгын электр самокатны металл арматурага бәрү аркасында килеп чыккан. Әлмәт районы буенча күзәтчелек эшчәнлеге һәм профилактика бүлеге мондый очракларда 101 телефоны буенча янгын сөндерүчеләрне чакырырга киңәш итә. Әлмәттә 3 августта хатын-кызлар арасында Автоледи 2022 машина йөртү осталыгы бәйгесе узачак. Аны Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге һәм юл хәрәкәте куркынычсызлыгының территориаль идарәсенең профилактика бүлеге оештыра. Шара машина йөртү осталыгын арттыру, аварияләрсез йөртү, юллардагы мәдәниятне үстерү, юл транспорт һәлакәтләрен, куркынычсызлык һәм техник грамоталылыкны профилактиклау, оста машина йөртүче хатын-кызларны ачыклау өчен үткәрелә. Катнашу өчен гаризалар 2022 елның 29 июленә кадәр кабул ителә. Заявка тутырганда машина йөртү таныклыгы, транспорт чарасын теркәү турындагы таныклык, ОСАГО полисы, паспорт, фотография һәм прописка урыны белән битләр, пенсия, иминiyet таныклыгы кебек документларның күчерелмәләре булырга тиеш. Тулырак мәгълүмат 43 96 18 телефоны буенча. Бөгелмәдә Татнефть җәмгыятенең грантына лаек булган кечкенә дусларыбызга сыйыну җирлеге дип исемләнгән проект тормышка ашылды. Әлеге проект ярдәмендә йортсыз булган хайваннарга вакытлыча яшәү шартлары тудырыла. Айгөл Шәрәфиева грант акчаларының ни өчен тотылганын белә. Безнең төшерү төркеме Бөгелмә этләр өчен ярдәм итү үзәгендә булып кайтты. 4 аяклы дуслар реабилитация үзәгенә килгән һәр кешене бергәләп өреп каршы ала. Бүген Джонни гына дәшми. Ул тернәкләндерү үзәгендә беренче көнне үткәрә. Сегодня в 8 утра, сегодня 15 июля, подобрали Джонни, небольшой щенок, которого выбросили, по всей вероятности, на одну из баз города.
Бүгінгі күнде этләрне тернәкләндерү үзәгендә төрле токымда булган 50 эт вакытлыча тотудан. Нигездә алар хуҗасыз этләр. Күбесен волонтерлар коткарган. Элек бәйдә утырган этләр хәзер 3-2 метрлы булган вольерларда яши. Барысы да Татнефть хәйрия фондыннан откан грант акчасына эшләнгән. Проект называется «Убежище для братьев наших меньших». Мы построили вот на деньги, которые нам выделил фонд, 10 вольеров. В каждом вольере по 2 будочки. Мы приобрели снегоуборщик, морозильную камеру, примерно на 2 тонны мяса, она сейчас заполнена у нас как раз. Ветеринарные мягкие носилочки приобрели, тележку платформенную, обогреватель. Барлык хайваннар да исән-сау түгел, машина астына кирип имгәнгәннәре дә бар. Аларга волонтерлар үз акчалары хисабына ярдәм итә. Биредә этләргә хуҗалар да эзләп табалар. Елына 300дән артык 4 аяклы хуҗалы була дип сөйли волонтерлар. Но сюда мы никого не пускаем, потому что это частные территории, и мы, если честно, боимся, что сюда будут везти мешками и ведрами. Поэтому мы сами возим, показываем, оставляем их на 3-недельное знакомство. Если они друг к другу подошли, хозяин и собака, мы оставляем. Если нет, мы забираем в 100% случаев из 100. Проект финанслау принцибына нигезләнгән. Чыгымнарның бер өлешен Татнефть хәйрия фонды үз өстенә ала, ә бер өлешен волонтерлар. Бу инде Бөгелмә волонтерлары тарафыннан тормышка ашырылган 4нче грант. Аларның 3-се сугба этләрне стерильләштерүгә юнәлтелгән, ә 4нчесе ярдәмендә этләрнең баш өстендә хәзер түбә бар. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Балташ районы Бірбаш авылында зурлап 15-ші ил күләм мусульман балалар сабан тойызды. Ул Идел буе Булгар дәүләтенең ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланды. Милли сабан бәйрәм 30-га якын ярыштан тора. Шуларның берсе 2004 елда туган һәм аннан да яшьрәк булган 18 яше тулмаган егетләр арасында көрәш. Бәйге нәтиҗәләре буенча Әлмәт Акбүре көрәш федерациясе командасы спортсмены Осман Махмич үз авырлык категориясендә 1нче урын яулады. Бүген халыкара шахмат көне 1966 елдан башлап 20 июльдә шахматка багышланган халыкара бәйрәм билгеләп үтелә. 50дән артык спорт төре белән шөгыльләнеп булган Нефть башкаласында да шартлар булдырылган. Шахмат 1000 елдан артык тарихы булган уен. Ул безнең гасырның 6нчы гасырыннан соңга калмый Индиядән барлыкка килгән дип санала. Гарәп көнчыгышына, аннан Европа һәм Африкага таралуына карап, кагыйдәләре үзгәрә. Бүгенге кыйфәтендә шахмат 15нче гасырда оеша, ә 19нчы гасырда һәр даим халыкара турнирлар уза башлый. Шулай итеп 5нче, 6нчы гасырда Индиядә уйлап табылган шахмат дөнья буенча тарала һәм мәдәниятның бер өлешенә әйләнә. Әлмәтлеләр өчен спортта үсәргә мөмкинлекләр күп. Нефтьчеләр каласында 50 спорт төренең 26-сы белән бушлай шөгыльләнеп була. Шуларның берсе шахмат. Соңгы елларда балаларның интеллектуаль үсешендә кызыксынган әти-әниләр шахматны шуның бер инструменты итеп күрә. Шахмат это увлекательное занятие. Шахмат ул мавыктыргыч шөгыль. Кулларны да баш миендә күнектерергә кирәк. Руки, мозг. Надо просчитывать все ходы своего противника. Көндәшем кайсы фигура белән йөриячәген исәпләргә кирәк дип саныйм. Дошман көчле бит, аны акыл, хәйлә белән җиңәргә кирәк. Его надо обыграть как-то. Умом, хитростью. Тимирязева урамында урнашкан шахмат буенча спорт мәктәбе 17нче ел эшли. Бирдә 7 тренер 200дән артык бала белән шөгыльләнә. Алар балалар белән Мирас спорт комплексында да шөгыльләнә. Зирәкләр уенын безнең калада күбрәк егетләр сайлый. Папа сказал, что открыли шахматы в Мирасе. И я согласился ходить сюда. И мне нравится. Моннан тыш шахмат белән яшүсмерләр клубларында ветераннар үзәгендә дә шөгыльләнергә була. 2021 елдан башлап шахмат һәм шашка уйнау өчен махсус дәресләр кайбер мәктәпләрдә дә кертелде. Шахмат һәм шашка буенча турнирлар күп кенә җилле спартакиадаларның программасына кертелгән һәм ул ярыйсы ук популяр. 23 июль көнне исә Әлмәттә мөселманнар арасында мини-футбол буенча ачык турнир үтәчәк. Ул Ризадин Фәхреддин мәчете Әлмәт мөхтәсибәте кубогына узачак. Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск, Зәйт, Түбән Кама, Кама аланы, Байлар Сабасы, Кукмара, Орша командалары Алнаш шәһәр стадионында очрашачак. Шимбә иртәнге сәгать 8-дә башланасы мөселманнарның мини-футбол турнирына җанатарлар чакырыла. Бу ялларда шулай ук Әлмәттә су мотор спорты буенча Россия кубогының 2нче этабы узачак. Аквабайк, фристайл, гидрофлайт класслары буенча узачак ярышларга районның спорт идарәсе безнең спортчылар өчен җан атырга чакыра. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.